Хәерле көн, исәнмесез. Бүген Татар-информ матбугат үзәгендә без татар интернетының кулланылыш мәсьәләләре турында сөйләшәбез. Безнең спикерлар Татнетны үстерү фонды башкарма директоры Раил Гатауллин, Татарстан Республикасының Мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгының электрон мәдәният бүлеге башлыгы Фәрит Зәйниев, Бөтендөнья татар яшьләре шурасы вәки, Татар яшьләре форумы шурасы вәкиле, Казан шәһәренең икенче санлы лицей-интернаты мөгаллиме, татар теле укытучысы Рашат Якупов һәм Гыйлем татар порталының баш мөхәррире Айдар Шәйхин. Рәхим итегез. Пресс-конференциябез татар телендә бара һәм безнең онлайн-трансляция бара Татар-информ сайтында. Телефоннарыгыз кабынган булса, рәхим итеп сүндереп куегыз, безгә комачауламаска. Беренче сорау Раил Гатауллинга булыр, чөнки ул инде озак еллар татар интернетының торышын күзәтеп баручы шәхес буларак, бүгенге көндә татар интернетының халәтен нинди дип бәяләп була? Динамика нинди, тенденцияләр нинди, проблемалар нинди? Раилнең презентациясе дә бар. Әйе, миңа пульт бирделәр. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Безне караучы тамашачылар дип әйтик инде, кулланучылар, интернет кулланучылар. Татар интернетына мин үзем якынча 2003 елларда кереп киткәнмендер. Инде балалар белән эшли башлагач, мәктәптә укытканда ук алар белән берлектә татарча сайтлар ясаган идек. Һәм инде шул вакытта укучы балаларның татар интернетында нинди мәгълүмат бар дип сораганнарына үзем дә кызыксынып эзли башладым. Һәм инде әгәр дә юк икән, әйдәгез, бергә ясыйбыз әлеге проектларны дип алар белән эшли башладык. Инде Ул вакытта ук аңладым, татарча сайтлар ясау өчен өстәмә мотивация кирәк. Хәзерге вакытта татар интернеты нигездә күпмедер дәрәҗәдә ул дәүләт дәрәҗәсендә хәзер ярдәм яхшы гына күрсәтелә. Аннары энтузиастлар иң беренче чиратта, алар татар интернетында беренчеләрдән башлап шундый зур эшләр башкардылар. Һәм инде ул вакытта Татнет йолдызлары дигән дөньякүләм бәйге бар иде. Без инде шушы конкурсларда күтәрелеп, башка сайтлар белән танышып, аларның авторлары белән танышып, бергә аралашып киттек. Инде 10-15 ел дигән чагында элеккерәк мәгълүматларны без, мин тәкъдим итәр идем сезгә Айнур Сибгатуллинның Татарский интернет дигән китабы чыккан иде. Ул ачык Интернетта бар эзләсәгез, Айнур Сибгатуллин, Татарский интернет. Аның шулай ук Исламский интернет дигән китабы чыкты. Һәм алар менә әлеге китапларда шушы мәгълүматны элегрәк, моннан 10-15-20 ел элек ниндирәк сайтлар булган, аларның динамикасы турында әйтергә буладыр. Менә мотивация килгән чагында без инде хәзерге вакытта Татар интернетын үстерү фонды исеменнән һәм башка бик күп ярдәмчеләр, Мәгариф министрлыгы, Мәдәният министрлыгы, тагын шундый татар интернетын аңлап, аны үстерүдә ярдәм итүче күп кенә оешмалар һәм шәхесләр ярдәме белән без төрле бәйгеләр үткәрәбез. Безнең инде, мөгаен, күпләргә таныштыр Белем җәүһәрләре дигән бәйге. Ул нәкъ менә файдалы татар сайтлары өчен үткәрелә. Без аны быел җиденче тапкыр үткәрәбез һәм инде безнең 64 катнашучы Быел үзенең гаризасын бирде. Хәзерге вакытта жюри эшли. Инде яртысыннан артыгы жюриның инде балларны безгә җиткезделәр. Барлыгы 59 күпмедер дәрәҗәдә татар интернеты белән бәйле 59 кешегә, профессионалга жюри эшендә катнашуга тәкъдим ясалган иде. Инде 7-8 мәгълүмат килде һәм безнең тиздән җиңүчеләр билгеле булачак һәм инде әлеге залда утырган журналистларны һәм безне караучы тамашачыларны октябрь аеның ахырында Камал театрында шушы татар интернетын ясаган сайт авторлары белән аларның эшләрен күрергә, алар белән танышырга көтеп калам. Менә безнең шулай ук тагын бер юнәлеш фондның ул нокта татар домены аны ныгыту, аны таныту юнәлешендә, аны рекламалау юнәлешендә эшне дә алып барабыз. Төрле мәкаләләрдә, мин шулай ук Идел журналында, башка журналларда әлеге мәгълүматны урнаштырып барырга тырышам интернетта, фондның үзенең сайтында. Һәм Белем җәүһәрләре бәйгесенең бер номинациясе нәкъ менә нокта татар доменына багышланган иде. Безнең быел Әлеге конкурста ике конкурсант бар. Аның берсе Татар-информ агентлыгы, икенчесенең авторы инде Гыйлем нокта татарның авторы Айдар Шәһиев минем янда утыра. Кайсы җиңәр әйт, әлегә әйтмим, алың бөтенесен билгеле булыр. Һәм, әлбәттә, интернет челтәре ул китап кебек, аны файдалы китаплар да була, файдасы да. Шуңа күрә интернетта без инде нәкъ менә файдалы татар интернетын популярлаштыру өстендә эш алып барабыз. Сез Шулай да менә, Раил, сез дә гафу. шундый эшне алып барасыз, әйе, әйе. Бүләм, динамика нинди? Менә ел саен шуның кадәр татар сайты өстәлә дип әйтеп буламы? Күзәтеп барасызмы сез? Була, күзәтеп барабыз. Һәм мин аларга мәгълүматка җитәм, аларны әйтеп китермен. Һәм инде тагын бер юнәлеш интернет челтәрендә татар телендә, ягъни кешеләр белергә тиеш татар интернеты барын, татар сайтлары барын. Аны татарча сайтны ясадың да, бөтен кеше анда керде дә, бөтенесе күрде дигән сүз түгел. Аны рекламаларга кирәк, аны күрсәтергә, үстерергә, көн саен мәгълүмат алып барырга кирәк. Һәм ни өчен татар сайтлары аныкы популяр түгел, миллионлаган татар булып та? Чөнки безнең миллионлаган татар интернет челтәрендә мәгълүматны татар телендә эзләми. Шуңа күрә хәзерге вакытта сезнең белән, журналистлар белән бергә интернет челтәрендәге татар ресурсларының күплеген аңлатырга, аңлату эшләрен алып барырга кирәк һәм инде стереотипларны үзгәртеп, үзебезнең татарларны интернетта татарча мәгълүмат эзләргә өйрәтергә кирәк. Шуңа күрә без тагын юнәлешләрнең берсе Әдәби җәүһәрләр дигән бәйге башлап җибәрдек. Әлеге бәйге кысаларында без инде татарча укытырга. Ягъни бу конкурслар бар, аларны нишлибез? Сез безнең яңалыкларны карап барсагыз, анда бөтенесен танышырга була. Менә журналистларга тагын бер мөрәҗәгать, шундый татарча, татар кулланучылары өчен татар телендә конкурслар булган чагында, ул безнеке генә түгел, ул Мәгариф журналы да алып бара, Сөембикә дә һәм башка журналлар да алып баралар. Төрле конкурслар, аларны күбрәк ятыртырга, бер-беребезгә ярдәмләшеп, татар интернетын үстерергә тәкъдим итәр идем. Ә инде статистикага килгән чагында, менә игътибар итә аласыз, мин үземнең таблицадан бер скриншотын сезгә күрсәтеп китәргә телим. Инде елдан артык көн саен статистика алып барыла. Кайсы татар сайты, нинди статистика, ничаклы кеше кергән, ул бу Live интернет рейтингы буенча гына. Гомумән, әгәр дә андый счетчик юк икән, ул безнең рейтингта әлегә юк. Безнең әгәр дә өстәмә волонтерлар, кешеләр булса, без бу эшне тагын да киңрәк алып барыр идек. Әмма дә ләкин без инде тәкъдим итәбез шундый популяр татар сайтларына Live интернет счетчигын куерга һәм әлеге рейтингта динамиканы алып барып, аларны популярлаштыруда тагын да без күбрәк өлеш кертә алыр идек. Менә әлеге вакытта безнең Игътибар итсәгез, оранжевый, шундый әфлисун төсендәге билгеләнгән, мәсәлән, Матбугат.ру, Интертат.ру, газета Хезмәт дип язылган. Болары инде татар телендә генә нигездә эшли торган сайтлар һәм калганнары аларның татарча да, русча да мәгълүмат. Ягъни аларның аудиторияләре ике тапкыр, өч тапкыр зуррак булырга мөмкин. Шуңа күрә без аерым һәрберсен карап барабыз. Менә көн саен аның үсәме, юкмы, әгәр дә бик куе яшел икән, Сезнең экранда күренәме юкмы, куе яшел икән ул вакытта. Аның нык үсеп киткәнен дә күрергә була. Кызыл төс монда юк, ул күбрәк арттарак. Кызыл төсләр булса, аның динамикасы төшкәнен дә күрергә була. Менә игътибар итсәгез, әле шушы сентябрь аенда, соңгы ике атнада татар интернеты үсә бара, аның кулланучылары арта. Бу инде беренче чиратта каникуллар тәмамлану, укытучылар, укучылар һәм башка кешеләрнең татар интернетына күбрәк мәгълүмат эзләүләре белән бәйле. Раил, гафу итегез. Динамика, ага. Сез кире теге слайдка күчеп аңлатыгыз әле журналистларга, менә бу саннар нәрсә аңлата? Бу просмотрлармы ул, уникальный птиц? Монда менә монысы шушы Казан, мин иң беренче чиратта карый башладым мәгълүматны нәкъ менә безнең Татарстан Казан регионында әлеге айлык кулланучылар санын күрсәтә. Мәсәлән, аена Татар-информга 117 мең кеше кергәнне күрсәтә. Бүгенге көннең иртәсенә дип әйтик инде. Соңгы 30 көнне исәпкә алып санаган чагында. То есть менә бу 30 көн, ул период көн саен үзгәреп күчеп бара, үзгәреп, ягъни бу бер айлык статистиканы күрсәтә торган мәгълүмат. Мисал өчен, беренче урыннарда бара торган Казан First, Бизнес Онлайннар, алар беренче, икенче урыннарда безнең Казан регионы буенча аларда 302 мең, 298 мең якынча шундый рейтинглар бүгенге көндә. Әгәр дә чагыштырып карасагыз, татарча сайтлар белән бергә. Менә шуңа күрә якынча игътибар итсәгез, аның Мәсәлән, Матбугат.ру 26800, әгәр дә артына бер ноль өстәсәк, ул бизнес онлайннарны куып җитә. Ягъни кимендә 10 тапкыр безнең әлегә посещаемость әзрәк дигәнне аңлата татар сайтларының. Әмма дә ләкин бу инде безнең бергә эшчәнлек белән, кулланучыларның үз аңын арттыру белән бу күрсәткечләрне күпкә зурайтып була. Һәм андый тенденция күзәтеләме? Андый тенденция күзәтелә. Менә бер кызык мәгълүмат әйтәсе килә. Хәзерге вакытта татар интернетының бөтен сайтларны санап чыксак, тутырып, шуның якынча 48 проценты алар укытучылар һәм укучылар ясаган сайтлар булыр иде. Күпмедер проценты инде аннан кала өлеше дәүләткә кала, аннан кала инде энтузиастларга, гади мондый сайтларга, компанияләрнең сайтларына һәм башкаларга. Шуңа күрә иң беренче чиратта күп кенә, мәсәлән, лидерларда күрергә була, монда мин ни өчендер күрмим. Мәгариф журналы ул рейтингы резко күтәрелә. Шундый Сабыем нокта ру, Белем ру, көзләр җиткәчтен менә шундый менә балалар, укытучылар белән эшли торган рейтингларга бик нык күтәрелеп китә торган гадәте бар. Әгәр дә без алабыз икән, елына якынча 80-нән алып 130-га кадәр татар сайты барлыкка килә. Аның яртысыннан артыгы бер елдан да артык яшәми. Бу студентлар ясаган, укучылар ясаган, укытучылар нинди конкурс өчен ясаган, бер айлык, ике айлык яшәп торган сайтлар татар телендә. Кызганыч, менә шуңа күрә, әгәр дә без проектлар гомумән инде глобальләшү бара, игътибар итсәгез, әгәр дә Россия буенча, Татарстан буенча статистикаларны алсак, мине шулай хупларлар калганнар. Кешеләр Күп кеше хәзерге вакытта буквально ике-өч сайтка гына керә. Аның берсе поисковик, ул нәрсә дә булса эзли, Google яисә Яндекс. Аның икенче социаль челтәр, ВКонтакте яисә Facebook, Instagram булырга мөмкин яисә Twitter. Һәм өченче категория, ул үз эше буенча каядыр эшли һәм үз компаниясенең сайтына керергә мөмкин. Бетте, ул башка сайтларны карамый, керми. Әгәр дә кеше нәрсә белән дә кызыксына икән, ул вакытта гына ул очраклы рәвештә интернетта эзләп башка сайтларга керә мөмкин. Шуңа күрә татар сайтларына да менә шушындый зур конкуренция булганда ул катлаулы. Шуңа күрә инде татарча сайтлар ясаган чагында Мәсәлән, Гыйлем нокта татар үзенә күрә бер бизнес-план, анда тагын нинди проектлар ясаган чагында, алар инде бер елдан, өч елдан, биш елдан сайт ничек үсәсен, аны күзаллап, планлаштырып эшләгән чакта гына, аның үсешен алдан планлаштырып эшләгән чакта гына әлеге татар сайтлары уңышка ирешә алырдай. Шуңа күрә әле ниша бар Татар сайтларына юнәлешләр, төрле юнәлештә эшләргә мөмкинлек бар. Мәсәлән, күптән түгел ачылды артистлар нокта ру дигән проект, ул шунда ук лидерларга чыкты. Исемлектә сез менә әз генә астарак торып, туйлардан бераз әзрәк түбәндәрәк, әмма дә ләкин ул шулай ук югары аның кулланучылар саны. Шулай ук кайбер кешеләр үзләренең сайтларына күбрәк игътибар бирә башладылар, аңладылар. Аеруча язучылар аңлый башлады, журналистлар аңлый башлады. Бу мәгълүматның бик зур роль уйнаганын мисал итеп мин тәкъдим әйтеп китә алам Марат Кәбиров сайтын. Хәзерге вакытта Марат Кәбиров инде каядыр 300-400 урыннан беренче йөзлеккә керә. Татар, гомумән татар рус телле сайтлар арасында. Ягъни өч-дүрт тапкыр аның посещаемость арты. Һәм инде аның китаплары популярлашу шулай ук яхшы гына икәнен белеп барам. Менә шуңа күрә кеше аңлап эшләргә тиеш. Аны конкурс өчен генә яисә өстән кушкан өчен генә эшләнгән сайтлар, алар берсе дә гомерлек түгел. Менә татар сайтлары арасында шундый күренеш әлегә бар, кызганыч. Рәхмәт. Графикта карап китергә тәкъдим итәм. Менә кызык өчен, әгәр график белән карасак, ел дәвамында безнең январьдан алып шушы 29 сентябрь киселешендә, менә игътибар итсәгез, иң арттагы графикны карасагыз кызык булыр, ул Габдулла Тукай нокта ру сайты. Ул мин һәрвакыт Габдулла Тукай елы булгачтан әлеге сайтның посещаемостен кечкенә булганда да, зур булганда да карап барам. Аның бөтенләй кимеп беткән иде, көнендә 15-20 кеше керә башлады. Әмма дә ләкин безнең Тукай елы бар икән, ул инде апрель аенда гына түгел, аның алдында гына түгел, ә ел дәвамында Үзебезнең татар шәхесләрен яктыртырга, аларны күрсәтергә кирәк. Безнең Сара Садыйкованың, мәсәлән, 110 еллык юбилее, безнең Харас Әюпның юбилее, безнең шәхесләребезнең юбилейлары булып тора күбесенең. Шуңа күрә, әгәр менә аның күбесен инде кызганычка каршымы, яхшымы, мәктәпләрдә эшлиләр, укытучылар, укучылар эшлиләр. Бәлки бу яхшыдыр да, әмма ләкин бу җитмидер дә. Шуңа күрә без үзебезнең шәхесләребезне татарча да, русча да, аның турында материалларны ара-тирә аның туган көнендә генә түгел, ел дәвамында ничек тә булса каяндыр килеп чыгып, аны язып барабыз икән, кешеләрнең үзебезнең татар шәхесләренә игътибары ныгыр, артыр иде. Аның туган көннәрендә генә түгел, ә даими без үзебезнең шәхесләребезне белеп, алар белән горурланып, башкаларга хәбәр итеп торырга кирәк, дип саныйм. Зур рәхмәт. Рәхмәт, Раил. Киләсе сорау сезгә, Фәрит. Безнең бит инде икетеллелек турындагы закон нигезендә Дәүләт структураларының, министерстволарның, хөкүмәтнең сайтлары ике телдә алып барыла. Менә шуларның татарча версияләре турында сөйләшик әле. Алар никадәр популяр? Менә процентларда татар телле татар телле версиясе процентларда рус телле версиясеннән күпмегә калыша? Сездә бармы шундый мәгълүмат? Күзәтеп Андый мәгълүматлар безнең бар. Хәерле көн. Без әле Мамед Тамараилның әйткән сүзләренә дәвам итеп, башта татар доменында югары дәрәҗәдәге домен турында әйтеп китәсе килгән иде. Кайдыр күчәргә тиеш. Рамиль. Безнең проблема күчә башлады. Әлеге моментта әйтеп китәргә кирәк, интернетка кулланучыларны күпме керү кергән алдыннан башта интернетның безнең ничәдә ни дәрәҗәдә кулланышын безнең мәсәлән Татарстан Республикасының да интернет челтәренә киң полосалы тоташтыру дәрәҗәсе әлеге моментта 74%. Мисал өчен, Россиядәге уртача күрсәткеч ул 55%, Идел буе федераль округында 50%. Ягъни безнең 74 процент яши, Татарстан Республикасында яшәүче кешеләрнең интернетка керү мөмкинлеге бар. 2010 елгы Бөтендөнья Россия халык санын алу нәтиҗәләре буенча Россия Федерациясендә татарлар саны 5,5 миллион. Аның 2 миллионы Татарстан Республикасында яши, 3,5 миллионы Россия Федерациясенең башка регионнарында. Бу безнең менә аудитория дигәндәй. Барлыгы татар, татарлар җир шарында 8 миллионга якын дигән саннар шундый бар. Ягъни безнең татар Татнетның аудиториясе 8 миллион кеше. Киләсе слайд мөмкинме? Юк. Менә. Татар доменын ачу тарихы. Әйтеп китерергә кирәк, шулай ук э, татар домены нидән барлыкка килде? 2012 елда Татарстан Республикасының президентының йөкләмәсе буенча бу эш алып барыла башлады. Аның төп э, сәбәбе булып татар милли милләтнең бай милли үзаңлыгын, телен, мәдәниятен, татар халыкларының яшәү рәвешен, гореф-гадәтләрен Алга этәрү ихтыяҗы. Шуңа карап, 2013 елда ИКАН дигән халыкара оешма белән, ул оешма бөтен Җир шарындагы доменнарны теркәү һәм алып бара, эшен алып бара, килешү имзаланды татар доменын булдыру өчен. Һәм 2014 елда инде татар домены рәсми рәвештә эшләп җибәр китте һәм татар зонасында өстенлекле теркәү башланды. Өстенлекле теркәү безнең дәүләт оешмаларына һәм автор хокуклары төрле компанияләргә беренче чиратта алар өчен өстенлек бирелде. Һәм 2015 елдан башлап инде татар зонасына доменнарны теркәү ачык теркәү башланды. Хәзерге татар домен зонасында бер меңнән артык домен теркәлгән. Алар арасыннан әйтеп китәргә кирәк, күп кенә компанияләр үзләренең доменнарын татар зонасында булдырдылар. Amazon, Facebook, Google кебек, Microsoft, шулай ук анда Татнефть, Акбарс, Сбербанк шикелле оешмалар үзләренең доменнарын татар зонасында булдырдылар. Һәм актив рәвештә хәзерге моментта ачык рәвештә инде теләгән кулланучылар, теләгән оешмалар үзләренең сайтларын татар доменында ача алалар. Доменның теркәү тәртибе киләсе, ул гадәти, гадәти бар әлеге моментта 5 оешма ул доменны терки торган Руцентр, Рекру һәм Webnames Россия Федерациясендә һәм ике чит ил регистраторы Open Provider һәм K-Systems. Доменны теркәү бәясе бары 520 сум. Ул елына һәм өстәмә рәвештә домен нокта татар сайтында шулай ук доменны теркәү мөмкинлеге шулай ук бар. Шуңа күрә бөтен теләгән кемнең тели, кем сайтлар белән эшли, татар доменында сайтларын булдыруда шундый мөмкинлек бар инде. Һәм әйтеп киткәнчә сорау буенча менә рәсми Татарстан информацион системасы буенча безнең рәсми Татарстан информацион системасында бары 277 оешманың рәсми порталы эшли. Шуларның 102 сайты татар телендә алып барыла. Монда яңалыклар, төрле статик информация урнаштырыла. Һәм бөтен министерствоның шундый мөмкинлеге татар телендә алып бару сайтларының мөмкинлеге бар. Мин бу ресурсларны турыдан тулырак әйтеп китер өчен үзебезнең шулай ук бер вәкилебезгә Илнур Хәнифовичка сүз бирәсе килә, шуңа күрә ул Тулырак информация хәзер җиткерер. Ул мәгълүмати технологияләр үзәге белгече Татарстан Республикасының Минназов Илнур Хәниф улы. Рәхим итегез. Микрофонны кабызыгыз кнопкага басып. Рәхим итегез. Мин баштан кыскача Татарстан э, Республикасы рәсми порталы турында сөйләп үтәсем килгән иде. Татарстан Республикасы рәсми порталы 2011 елның 27 э, июньдә эшли башлады. Һәм бу Татарстан Республикасы хакимият органнары һәм башка оешмалары эшчәнлеге турында мәгълүматны берләштерүче бердәм платформа булып тора. Система составында дәүләт хакимият органнарының, җирле үзидарә, федераль ведомстволарның һәм башка оешмаларның 277 сайты керә. 102 сайт татар телендә алып барыла. Шулай ук соңгы 5 ел дәвамында Татарстан Республикасы рәсми порталы составына кергән сайтлар арасында ел саен конкурс уза. Бу конкурсның бер номинациясе татар телендә иң яхшы сайт дип атала. Әлеге номинациядә җиңүчеләрне әйтеп үтәсем килә. 2011 елда Татарстан Республикасы Юстиция министрлыгы, 2012 елда шулай ук Юстиция министрлыгы, 2013 елда Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, 2014 елда Чаллы шәһәре сайты, 2005 елда Татарстан Республикасы шулай ук Юстиция министрлыгы. Оешмаларның татар телендәге сайтларын әлеге оешмаларның администраторлары алып бара. Татар телендәге сайт әлеге оешманың сайты өчен җавап бирүче хезмәткәрләре эшен чагылдыра. Бу халыкның татар телендәге сайтка керү санына чагыла. Дәүләт хакимият органнарының татар телендәге сайтларына керү саны иң күп булганнарын әйтеп китәм. Иң беренче Татарстан Республикасы хөкүмәт порталы. Татар телендә сайтны аена уртача 2600 тапкыр карыйлар. Рус телендә сайтны аена уртача, уртача 270 мең тапкыр карыйлар. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы Бу сайтны татар телендә аена уртача 1000 тапкыр карыйлар. Рус телендәге версиясен аена уртача 300 мең тапкыр карыйлар. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы. Татар телендәге сайтны аена уртача 900 тапкыр карыйлар. 900 тапкыр карыйлар, рус телендәге сайтны уртача 170 мең тапкыр карыйлар. Татарстан Республикасы Хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы. Татар телендә сайтны аена уртача 400 тапкыр карыйлар, рус телендәге сайтны аена уртача 150 мең тапкыр карыйлар. Күргәнебезчә, рус теле һәм татар телендәге сайтларга керү саны күпкә дистәләгән тапкыр аерылып тора. Сайтларга керү саны ким булуның төп сәбәбе, татар телендә материаллар җитәрлек күләмдә булмавы. контентның аз өлеше генә татар телендә тәрҗемә ителә. Һәм күбесенчә бу яңалыклар. Бер үк ведомствоның татар һәм рус сайтлар версияләрен карасак, мәгълүмат күләменең бик аерылуын күреп була. Ну, бу мин алдан әйткән популяр сайтларга, ну, мин алдан әйткән популяр сайтларда хәл бераз үзгә булды. Ә ни өчен тәрҗемә ителеп бармый ул тулы күләмдә? Моның берничә сәбәбе бар, әйтеп китим. Чөнки бөтен оешма үзләренең составында ниндидер эшчеләр бар инде. Аларның күпмедер өлеше русча сөйләшә, күпмедер өлеше татар да, татарча да сөйләшә алар. Ләкин татар русча материалларны, яңалыкларны урнаштыру җайлырак булса, чөнки аларның гадәттә куллана торган, мәсәлән, тел булып торса, татар теленә күчерү, татар телендә материалларны урнаштыру өчен аларның үз көчләре белән җитмәскә мөмкин. Шуңа күрә алар тыштан ниндидер, ниндидер финансирование бүлеп чыгарып, кеше ялларга туры килә аларга. Бу үз чиратында шулай ук финанс мәсьәләсен күтәрә. Ул белгәнебезчә инде. Һәм Моның аркасында бөтен материаллар да һәрбер бөтен оешмада тулысынча алып барылмый инде. Ләкин андый алып бару, татар телендә алып бару мөмкинлеге һәрбернең, һәрбер оешманың бар. Без әйтә алабызмы, димәк, менә дәүләт ярдәме тигез түгел татар телле версиягә һәм рус телле версиягә. Шулай килеп чыгамы? Юк. Ул эшчеләрне бит инде булдырып була, тулы күләмдә тәрҗемә итәр өчен. Әллә бу зур проблемамы? Мөмкинме, мин дә Аларның сметаларында андый финанслар юк, белгәнемчә, шуңа күрә алар кем ничек бу юлдан чыга ала, шулай менә Кем алып бара ала, шул алып бара ала. Менә, гафу итегез, безнең фикеребезчә, Бөтендөнья татар яшьләре форумы, без һәрвакыт бу юнәлешне карап барабыз һәм, мәсәлән, шул ук министрлык сайтларына килгәндә, һәрбер сайтны җентекләп карак, карап чыгып барабыз. Теге татар телендә, рус телендә тигез алып барыламы, нинди бүлекләр бар. Мисал өчен, апрель аенда гына без нокта татар сайты ачылды һәм анда инде без шундый дәүләт оешмаларына күзәтү ясыйбыз. Ягъни безнең бер тигез дәрәҗәдә ике дәүләт телебез бар. Бу Конституциябездә беркетелгән, законда беркетелгән. Һәм безнең карашыбызча, бу инде һәрбер Татарстанның гражданлык позициясе булырга тиештер инде. Моңа финанслау да, теге сайтларны алып бару да һәрбер министрлык тарафыннан бер тигез дәрәҗәдә бүленеп бирелергә тиештер дип саныйбыз. Һәм шуңа бәйле без һәрвакыт менә шундый рейтинглар ясыйбыз. Әйтик, хәзер дә сез без нокта татар сайтына кереп, Министрлыклар рейтингын күрә аласыз. Анда һәрбер пунктлап, мисал өчен, һәм интернет кулланышы, һәм башка министрлыкларның теге җәмгыять белән эшләү кебек пунктлар буенча татар һәм рус телләрен кулланылыш тигезлеген тикшереп чыккан идек. Һәм кызганычка каршы, абсолют күпчелектә, чыннан да менә биредә әйтелгәнчә, бары тик я яңалыклар гына татар телендә бар, я инде бик гомуми, бик теге кайвакыт хәтта искергән мәгълүматлар бар. Теге кайбер министрлык сайтларына кергәндә әле 2012 нче елгы баннерлар тора, 2011 нче елгы мәгълүматлар кызганычка каршы эленеп тора һәм бу бик зур проблема. Без даими рәвештә министрлыкларга моның турында хатлар җибәреп торабыз, кызганычка каршы күпчелек очракта отпискалар гына. Һәм дә инде мисал өчен бу елны Мин татарча сөйләшәм акция барышында Бөтендөнья татар яшьләре форумы антипремияләр дә тарата, ягъни татар телен игнорлаган, татар теленә тиешле игътибар бирмәгән, гомумән, ике теллелекне сакламый торган дәүләт оешмаларына. Мисал өчен, бу елны ул премия Үзәк сайлау комиссиясенә бирелде, чөнки аларның сайтларында татар телендә мәгълүмат юк дәрәҗәсендә иде. Һәм дә инде моның бер шундый нәтиҗәләре бар дип саныйбыз. Премия бирелгәннән соң, гафу, антипремия бирелгәннән соң, мисал өчен, Үзәк сайлау комиссиясе сайтында, ниһаять, татарча күбрәк мәгълүмат барлыкка килә башлады. Теге ниндидер яңалыклар тасмасы ешрак яңартыла. Шулай ук теге ниндидер бүлекчәләрдә татарча мәгълүматлар барлыкка килә башлады. Нәрсә әйтергә телим, ягъни бу бик әһәмиятле юнәлеш һәм шуңа күрә монда бәлки күбрәк һәм дә журналистларга, һәм дә теге гражданлык позициясен белдергән татарстанлыларга да күбрәк игътибар итәргә кирәк. Чөнки, мәсәлән, әйтәләр дә, Мәгариф министрлыгы сайтында, мәсәлән, 1000 генә татарча укый, 300 мең русча укый. Моның сәбәбе бик гади, чөнки татарча өлешендә күпчелек мәгълүмат юк. Нәрсә өчен кеше керсен анда, әгәр дә ул күбесенчә буш икән? Безнеңчә менә шулайрак. Рәхмәт. Сезнең өстисегез бармы, Фәрит? Болай өстисебез алай юк. Дәвам итәргә кирәк. Чыннан да менә монда аермалыклар бар. Кеше Кеше ни өчен сайтларга керә? Менә шундый сорау башта туарга тиеш безнең. Официаль булсынмы ул, гомуми ниндидер, ниндидер проектның ресурсы булсынмы, кеше сайтларга керә ниндидер информация алыр өчен. Информацияне бары тик татар телендәме, рус телендәме алыр өчен генә ул икенче инде аннан соң темага китә. Иң беренче булып, кеше кергән ресурска ул ниндидер яңалык өчен, кызыклы әйбер өчен керә. Әгәр ул кызык материал анда юк, ул кеше ул ресурска кермәячәк тә, рус булсынмы ул, инглиз булсынмы, татар булсынмы. Шуңа күрә төп критерий буларак ул материалның һәм яңалыкларның анда урнашкан информациянең кулланучыга кызыклы булуы. Бу төп этәргеч кулланучыларның татар телендә ресурс татар ресурсларына керер өчен татар ресурсларына керә башласалар, Шулай ук тенденция буенча автомат рәвештә инде калган ресурслар икенче кулланучыларны үзләренә җәлеп итәр өчен шулай ук материалларны кызык кызыграк бирә башларга тиешләр инде. Бу, ну, гадәти шундый форматтагы эш. Минем шундый тәкъдим, менә Рашатның фикерен дә исәпкә алып, Фәрит әйтеп киттегез, сезнең анда төрле конкурслар бара, төрле министрлыклар арасында. Инде кемнәр иң яхшы катнашкан, аларга мөгаен инде премияләр, аларга шундый рәхмәт хатлары һәм башкалар биреләдер. Һәм моның белән бергә менә форумның эшләрен исәпкә алып, кемнәр киресенчә бик начар эшләгәннәргә, аларга тискәре эффект ясалса, алар бәлки шулай ук өскә күтәрелерләр иде, бәлки шушы премиягә шундый үзгәреш кертеп, татарча сайт алып бармаган министрларга киресенчә тискәре тәэсир ясаса бу премия биргәнче анда бу конкурс, ул вакытта алар бераз бу мәсьәләгә күбрәк игътибар бирерләр иде. Безнең портал, портал госуслуг дигәндәй, аның бер өлеше бар, Открытый Татарстан дигәндәй, Ачык Татарстан. Анда һәрбер сайтның, рәсми сайтның Күпме кулланучы кергән, ничәтле хәлләр бу айны, үткән айны динамиканы карарга мөмкин. Анда бөтен министерстволарның, бөтен ведомстволарның үзләренең статистикасы алып барыла. Ул информация ачык форматта бирелә. Һәм һәрбер оешманың җитәкчесенең бурычы дигәндәй, ул статистиканы карап, пресс, аларның пресс-службалары үзләренең нинди урында икәнен күреп, алданрак менә шундый сез әйтеп киткәнчә, астагы урыннардан өскәрәк менү ихтыяҗлары булырга тиеш инде. Андый информация бар, алар үзләрен карап баралар, ай саен ничәнче урында икән, кулланышлары буенча, керү кулланучыларның буенча шулай информация бар, ул ачык рәвештә, аны гади кулланучылар да, сез дә, журналистлар карап бара аласыз. Алар инде, әгәр дә татар телле версияләр кулланылмый икән, игътибарлырак булсыннар иде бу проблемага дигән өметтә калабыз. Рашатка сорау. Рашат Якупов ул инде татар интернетын үстерүгә зур өлеш керткән энтузиастларның берсе буларак билгеле. Ул татар Википедиясен алып бара торган шәхес, шулай ук ул үзе укыткан икенче санлы лицей-интернатта балаларны татар интернет проектларын ачарга өйрәтеп, аларны татар сайтларын ясарга өйрәтеп, шундый эшчәнлек алып бара торган шәхес. Рашат, бүгенге көндә татар интернетының зур гына өлеше энтузиастлар кулында булып чыга бит. Бүгенге сөйләшүдә мин шулай дип аңлыйм. Сез ничек аңлыйсыздыр? Нинди проблемалар бар? Аларны конкрет хәл итәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә синең нинди тәкъдимнәр бар? Бик зур рәхмәт, тагын бер кат хәерле көннәр барыгызга да. Гомумән, чыннан да, кызганычка каршы, без шундый бер вазгыятьтә. Кызганычка каршы, бик күп кызыклы, чыннан да үсә торган проектлар, алар күбесенчә энтузиастлар тарафыннан барлыкка килә. Һәм дә инде энтузиазм гына бернинди проектны да ул саклап тора алмый, чөнки ничек кенә карамасын, еллар үткән саен энтузиазм да кими бара, моны бик яхшы аңлыйсыз. Мисал өчен, без үзебез мәктәбебездә шундый бер кызыклы тәҗрибә ясый башладык. Инде берничә ел рәттән без татарча проектлар ярминкәсе дигән чараны оештырабыз. Бәлки ишеткәнегез бардыр. Бу елында Алла бирсә аны гыйнвар аенда планлаштырабыз. Безнең икенче лицей интернатына рәхим итегез. Анда без укучыларыбызга шундый бер проектлы эш системасы дип атала ул педагогикада һәм без аны тормышка ашырып карыйбыз. Мин укучыларыма гадәттә шундый сорау куям. Менә сезнең фикерегезчә, Сез менә көндәлек тормышта куллана торган сайтлар, ниндидер кушымталар, әсбаплар, гомумән, сез көндәлек тормышта куллана торган әйберләрдән сез татар телендә нәрсәнең булуын теләр идегез дигән сорау куям. Һәм чыннан да укучылар шунда ук күп кенә фикер әйтә башлыйлар. Абый, менә татарча теге әйбер юк, абый, татарча бу әйбер юк, татарча менә теге әйбер булса, кызык булыр иде дигән шундый бер фикерләшү китә. Һәм мин укучыларыма бик гади генә тәкъдим итәм, әйдәгез, алайса без бу әйберне татарча сезнең белән ясап карыйк. Һәм инде шуннан безнең бик кызыклы тәҗрибәләр китә. Алар һәм интернетка бәйле, һәм дә инде, мәсәлән, интернет белән бәйле, минемчә, бу очракта Мобиль кушымталар мәсьәләсен дә күтәрергә кирәк. Аларда да кызганычка каршы татар теле бик артта калып килә. Һәм дә инде без менә бу мәсьәләне укучылар кеше белән хәл итеп карыйбыз. Ягъни алар ниндидер булса проектка алыналар, алар аны үстерәләр һәм дә инде ниндидер бер нәтиҗәгә ирешергә тиешләр. Бу очракта үзләре дә татар телен өйрәнәләр, шул ук вакытта үзләре ниндидер файдалы эш эшлиләр һәм дә татар телендә ниндидер менә кулланыш даирәсен арттырып, ниндидер яңа продукт барлыкка китерергә тырышалар. Һәм моның рәвешендә, мисал өчен, сайтлардан гына әйтим, безнең таткитап.ру дигән сайтны булдырган идек үз вакытында. Хәзерге вакытта аны булдырган чыгарылыш укучым инде Иннополис университетында укый. Мисал өчен, анда татар китапларын электрон форматта җиңелчә генә шул смартфоннарга, iPadларга йөкләп алып уку мөмкинлеген биргән сайт. Ягъни, кызганычка каршы, безнең моңа кадәр әле татар әсәрләрен йөкләп алып теге укый алырлык сайтлар, интернет-китапханәләр юк иде. Алар күбесенчә бары тик онлайн уку мөмкинлеген генә бирә иде. Шуннан соң менә күптән түгел генә барлыкка килгән проектыбыз һәм минемчә инде татар теленең кулланылышына бик нык теге кулланыш даирәсен арттыруга бик нык өлеш керткән әйбер ул җиһан нокта татар сайтын булдырдык укучыларым белән. Ул инде күбрәк гомумән бәлки татар теле өчен хас булмаган темаларга кереп, теге күбрәк дөнья турында, күбрәк ниндидер дөньяда булган позитив хәрәкәтләр, юнәлешләр турында шундыйрак әйберләрне, мәсьәләләрне күтәреп, аларны теге мөмкин кадәр халыкка таратырга тырышабыз. Һәм дә инде менә шул юнәлештә эш алып барырга тырышабыз. Ләкин, әлбәттә ки, теге бу бары тик укучылар тарафыннан гына эшләнгән эш, ул профессиональ түгел, бу хәтта любительский да әйтеп булмыйдыр бәлки моны. Ләкин укучыларда тырышлык бар һәм нәтиҗәдә ул шуны күтәр, күрсәтә, чыннан да теге һәрберебез татар теле үсешенә үзеннән өлеш кертә ала һәм бу һич тә авыр түгел. Киресенчә, моны һәр кеше эшләргә тиеш тә. Кайвакыт бәлки кулланучы булып та, чөнки үзегез күрәсез, татар теле ресурсларының кулланылышы бик югары түгел. Һәм без аларның даими кулланучылары булсак, аларның инде саннары да арта, димәк, аларны эшләүчеләрнең дә эшләргә теләкләре арта дигән сүз бит инде бу. Һәм дә инде тагын бер әһәмиятле менә бу очракта мәсьәлә, кызганычка каршы, татар теленең менә гомумән кулланылышы һәм интернетта, һәм чын тормышта ул бик тар даирәләрдә бара. Ягъни һаман бер үк темалар турында язарга күнеккәнбез, бер үк темаларны эзлибез. Мәсәлән, Раил абый да әйткәнчә, эзләгәндә эзлиләр анда татар язучыларын, татар җырчыларын, менә бары тик шундый бер тар даирәдәге темаларны гына эзлиләр. Башка темалар турында фикерләшкәндә, эзләгәндә шунда ук русчага күчү күнегелгән. Бу да бик дөрес түгел. Безнең фикеребезчә, биредә барыбер ничек тә булса кулланылыш даирәсен арттырырга кирәк, темаларны арттырырга күбрәк кирәк. Чөнки интернетны иң күп кулланучылар ул яшьләр. Яшүсмерләр аларга нәрсә кызык? Аларга бит татар язучыларын алар бары тик эш өчен генә эзләячәкләр. Ләкин гомуми планда алар татарча нәрсә күрергә теләрләр иде, уеннар турында, бәлки, ниндидер фән темаларын күтәреп, технологияләр теге заманча. Шул ук iPad-ларны, мәсәлән, бөтен укучылар һәрбер презентациясен игътибар белән карап чыгалар. Ләкин ни кызганыч, мәсәлән, һәм татар матбугатында, интернетта татарча моның турында язучылар юк диярлек. Мөгаен, даими рәвештә бары тик Азатлык радиосы гынадыр. Гомумән, бу юнәлештә активлык юк теге ничектер. Телнең кулланылыш даирәсен киңәйтү ягыннан. Ә яшьләр өчен бу хәлиткеч мәсьәлә, чөнки алар татар телендә үзләренә кызык булган мәгълүматны таба алмыйлар икән, димәк, алар моннан кирәксенмәячәк һәм алар шул русча гына эзләячәкләр, русча ресурслар гына кулланачак, минемчә. Рәхмәт. Айдар, сезгә сорау. Менә сез инде Гыйлем.ру, Гыйлем татар порталын булдырган кеше буларак, сездән практик киңәшләр көтәбез. Әгәр дә татар сайты ачарга тели икән кеше, аны популяр итәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә, мәсәлән, монда утыручыларның берәрсенең татар сайтын ачасы килеп китте ди. Һәм аны коммерция ягыннан уңышлы проект итеп булдырып буламы? Менә бүгенге вәзгыятьтән, бүгенге халәттән чыгып. Сезнең фикерләр, киңәшләр, гомумән, татар интернеты турында рәхим итегез. Хәерле көн. Гомумән алганда, бу сорауны миңа бирү бик дөрес түгелдер, чөнки мин шөгыльләнәм гыйлем проекты белән һәм гыйлем проекты ул коммерция дигән сүздән шулкадәр ерак, ул кадәр ераклыкны күз алдына китерү дә мөмкин түгелдер, чөнки безнең аудитория бик шундый тар аудитория, чөнки бердән бу татар кешеләре, ягъни 5 миллион кеше, әйме? Һәм шул 5 миллионның татарча яхшы белгәннәре, моннан тыш татарча яхшы белгән татарлар һәм фән белән кызыксынган татарлар. Бу аудитория ул бик шундый тарая бара һәм мәсәлән без игътибар иттек, мәсәлән безнең сайтыбызда безнең караучылар арасында мәктәп укучылары бик аз. Безне карыйлар студентлар һәм 50 яшьтән өлкәнрәк булган кешеләр. Алар да теге үзләренең кемдер мәсәлән Бездә дөнья күргән мәкаләләр, материаллар буенча белгеч, анда биологлар анда, башка галимнәр, тел галимнәре булырга мөмкин, тарихчылар, яки анда инде шушы өлкәдә белем алучылар, студентлар. Һәм менә, мәсәлән, безнең менә сөйләшкәндә искә төште бер әйбер, поисковикта, эзләгечтә, мәсәлән, безне эзләгәндә, әлбәттә, иң популяр безнең материаллар ул татарлар белән бәйле булган материаллар. Ләкин алар бездә бик күп түгел, чөнки без дөньякүләм фән буенча эшлибез, фән турында язабыз һәм монда инде татар темасы бик аз урын алып тора дияргә мөмкин. Ләкин шул вакытта, мәсәлән, бездә бар шундый материаллар, әйтик, татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадага ничек әзерләнергә дигән. Менә лайфхаклар алар, ул теге җанлы телдә язылган, ул теге олимпиада төзи торган галимнәрнең методик ярдәмлекләре түгел, ә инде анда катнашкан, җиңгән укучыларның язмалары. Һәм менә ул, мәсәлән, безнең иң популяр материаллар булып тора. Ул теге аңа даими рәвештә керәләр. Ул җәй көне дә керүчеләр булды, ни өчендер җәй көне кемгә кирәк булган олимпиада әзерләнергә. Һәм инде, әлбәттә, менә башлана безнең олимпиадалар сезоны, ноябрьдә безнең мәктәп олимпиадалары, республика олимпиадалары, шуларга безне күп карыйлар. Һәм менә тагын бер кызык әйбергә игътибар иттем, безнең эзләгечтән керүчеләр санына карасаң, анда шундый эзләү, эзләү сорауларга карасаң, анда шундый сораулар бар. Әйтик, Мисыр патшасы дигәннәр дә безгә килеп кергәннәр. Һәм мин уйлый башладым, ни өчен кешеләргә татар телендә Мисыр патшасының кем икәнен белергә кирәк, терминның атамасын белергә кирәк инде. Һәм шундый фикергә килдем, бу кешеләр татар телендә чыга торган күп санлы сканворд журналларын, газетларын алалар да, шуны чишкәндә үзләренең сорауларына җавап эзлиләр икән. Бу шуны шулай аңлатып була, чөнки башка төрле сәбәп моңа юк. Ни өчен аларга кирәк булды икән? Ну, мин теге сөенер идем, менә теге Гыйлем татар сайты эшләп китте һәм менә теге татарлар татарча мәгълүмат эзли башладылар дип. Ләкин сканворд варианты миңа ныграк теге дөресрәк булып тоелды һәм чыннан да миңа калса кешеләр сканворд эзләгәндә булса татарча менә мәгълүмат эзлиләр икән. Димәк, безнең Юлдаш газетасына һәм аларның проектларына шулай рәхмәт әйтергә тиешбез. Википедия рәхмәт әйтергә тиеш аларга һәм менә безнең Гыйлем сайты. Ә инде коммерцияләштерүгә килгәндә, аның төрле алымнары бар, ләкин коммерцияләштерү өчен беренче чиратта керүләр саны күп булуы кирәк. Безнең конкрет Гыйлем сайты ул Гыйлем берләшмәсе дип әйтергә мөмкин, бездә сайтта эшчәнлек чынлыкта бик күп бармый. Без күбрәк эшлибез социаль челтәрләрдә, Фейсбукта һәм ВКонтактеда, шулай ук Инстаграмда. Һәм әгәр дә, мәсәлән, безнең контент ул күңел ачуга корылган булса, безнең, мин моңа шикләнмим дә, безнең караучылар, керүчеләр саны бик күп булыр иде. Өстәвенә теге безнең, безнең булган мөмкинлекләр белән, бездәге энтузиазм белән без анда җырчылар турында, артистлар турында язсак, безнең бик күп караулар булыр иде. Ләкин, ләкин без әле шулкадәр теге күңелсез булган темаларга да теге үзенә күрә караучылар саны җыябыз һәм ләкин шушы мәсьәлә ул әлбәттә безнең коммерцияләшү мөмкинлеген чикли. Бик нык чикли һәм мин, мәсәлән, сайт ярдәмендә, конкрет безнең Гыйлем сайты ярдәмендә инде акча эшләү мөмкинлеген күрмим һәм моңа омтылмыйм да. Без инде берләшмә буларак ниндидер офлайн чаралар, офлайн ысуллар ярдәмендә генә ул якка таба хәрәкәт итә алабыздыр. Ә инде, мәсәлән, безнең тарафтан эшләнгән икенче бер сайт бар, potter.tatar дигән сайт. Анда әле нәрсә эшләргә мөмкинлек бар, чөнки бу тема актуальләшеп килә. Инде татар матбугаты да моны бу турыда Интертат кына белә, ләкин әле рус Казанның рус теле матбугаты инде моңа игътибар итте. Безнең якын арада, бәлки, Алла бирсә, инде Һарри Поттер һәм Ләгатьле бала дигән әсәр дөнья күрер, басылып чыгар татар телендә име, һәм инде шуңа бәйле рәвештә безнең Поттер татар сайтында Гарри Поттер дөньясына багышланган шундый материаллар чыга татар телендә. Бу шулай уникаль материаллар һәм аларга игътибар зур. Без аны карап белеп торабыз һәм инде бәлки менә бу күңел ачуга, әдәбиятка, җиңел әдәбиятка корылган бер сайт ниндидер бер шундый эффект китерә алыр. Ләкин инде мин татар интернеты ярдәмендә коммерцияләшү мөмкинлекләрен алай бик якыннан күрмим. дөресен әйткәндә. Ну, чөнки әйткәнемчә, без инде фәнни популяр проект. Фәнни популяр проектларның үсеш үсеше әй дөнья күләмендә зур, алар бик популяр бүгенге көндә. Ләкин алар сайтлар ярдәмендә генә эшләмиләр. Теге беренче чиратта пабликлар, социаль челтәрләр, YouTube. Менә инде шул YouTube'та әйе просмотрлар саны белән, караулар саны белән монетизация ярдәмендә акча эшләүчеләр бик күп, бихисап. Ләкин алар да аның фәнни популяр проект хуҗалары түгел. Күңел ачу сайтлары хуҗалары. Акча эшлисе килсә, димәк, язарга кирәк менә җырчылар турында. Матбугат кебек эшләргә кирәк, матбугат.ру кебек. Менә монда Данил Сәфәров юк, ул монда киңәш бирә алыр иде. Ул ялда, кызганычка каршы. Минем сораулар күп тә, журналистларга шулай да сүз бирим, чөнки миңа ачуланырлар, сорау бирәсез дип. Рәхим итегез. Ярхамов Илнур, интернет-портал Казанферт. Менә э, социаль челтәрләр, челтәрләрдә э, үткәрәсезме сез мониторинг? Нинди тар, э, татар төркемнәр ВКонтакте, Фейсбукта киң таралган һәм күпме татарлар шундый төркемнәргә язылышкан? Бу сорауга мин җавап бирә алам. Без алып барабыз инде ел ярым, ел ярым 2015 елның январыннан бирле. Һәр ай саен киселештә ВКонтакте социаль челтәрендә кайсы төркемнең үскәнен, кайсының кимегәнен алып барабыз. Бу мәгълүмат безнең Татар интернет үстерү фондының сайтында урнаштырылып барыла. Э, сез әлеге мәгълүматларны алып бара аласыз. Мин алып килмәкче идем. Безнең киселеш 1 октябрьдә гына. Шуңа күрә мин иртәрәк, чөнки ул күләмле эш, объемный. Э, шуңа күрә э, бүген аны күрсәтә алмадым. Әмма дә ләкин ул мәгълүматны безнең фонд сайтыннан ала аласыз. Ә сез аларның хуҗалары белән ничек элемтә тотасыз? Аларның администраторлары белән? Без нигездә якынча 75-80 процент зур татар сайтлар, татар төркемнәренең Җитәкчеләре белән без дуслашып, аралашып торабыз. Кайберләре белән интервьюлар да үткәрәбез, аларны популярлаштыру максатыннан, әгәр ул файдалы төркемнәр булса. Тагын әйтеп китәсе килә, менә монда әле тагын Данил Сәфәров юк, монда бик күп татар интернетчылары юк. Аларның берсе Рөстәм Хәйруллин юк, ул ВКонтакте социаль челтәрен татар телендә алып баручылар группасының җитәкчесе, Балтач егете, Казанда дип беләм. ВКонтакте социаль челтәрен татар телендә алып барабыз һәм шуның нигезендә без татарчалаштыруны популярлаштырабыз һәм бу нәкъ менә әлеге төркем җитәкчеләре белән үзара бәйләнешкә кереп, аралашып, бу юнәлештә бергә эшләү мәсьәләсе. Чөнки татарча ВКонтактены тәрҗемә итәбез икән, алып барабыз икән, шул вакытта бу аларның төркемнәре өчен дә отышлы, без аларга кулланучылар бирә алабыз. Рәхмәт. Рәхим итегез, Гөлназ Бәдертдин. Бизнес онлайн. Бизнес онлайн. Фәрит әфәндегә беренче сорау. Менә әйттегез, министрлыкларда кеше юк, кеше җитми дип. Минем аңлавымча, министрлыкта эшләгән кешеләр, алар хөкүмәттән акча ала, зарплата. О, безнең хисапка яшиләр дип аңлавым, әйме? Урыс телле ниләргә хезмәтчеләргә акча бар, ә татар, татар ниләренә юк. Бу дискриминация түгелме? Һәм ике менә дәвам, сорауның дәвамы. Татар филология студентлары укып бетерәләр, эшсез йөриләр. Ә менә монда киресенчә, татар теле кеше таба алмыйлар. Бу ничек менә теге сходится, не сходится, сопоставимо? Рәхмәт соравыгызга. Без әйтмибез, аларның эшчеләре юк. Аларның һәрбер оешманың үзләренең пресс службасы дигәндәй бар. Анда эшләүчеләр гадәттә аларның өстендә, дөресен әйткәндә, менә шул рус, татар телендә һәм инглиз телендә алып бару үзләренең рәсми сайтларын. Һәрбер оешма Үз үзе алып барырга тиеш, үз көче беләнме, ялаган кеше беләнме. Ләкин күп кенә җыелышлар үткәрелде, ничегрәк булышырга микән дип, чөнки рус телендә күбрәк җиңелрәк алар өчен урнаштырырга, татар телендә авыррак. Авыррак булган вакытта ниндидер ярдәм кирәк дигәндәй, берара Академия наук белән ниндидер семинарлар да уздырыла башлаган иде инде. Лингвистическая помощь дөрес әйткәндә. Алар алар белән Академия наук белән берлектә ниндидер механизмнарны ясау татар теленә тәрҗемә итү өчен. Шуңа күрә. Безнең менә карашта инде без Министерство информационной связи ягыннан бөтен менә ресурсларны, информацион системаларны әзерлибез ике теллектә алып бару мөмкинлеге булсын өчен. Һәм андый мөмкинлекләр бар. Ләкин менә аларның эчтәлеген кулланучыларның инде татар телендәме, рус телендәме кертү, информацияне кертү ягын инде ул һәрбер оешманың үз өстендә. Статистика буенча караганда андый проблемалар бар. Менә ягъни 277 сайтның 2%-се генә татар телендә алып барыла. Димәк, калган сайтларның, оешмаларның ниндидер проблемалары бар ул турыда. Проблема кадрлар җитмәүдәме, нәрсәдә? Төп төгәл. Рашат, менә бу проблеманы ничектер хәл итеп буламы энтузиазм белән? Син ничек уйлыйсың? Бу проблема энтузиазм түгел, э, гражданлык актив, активлыгы кирәктер бу очракта. Әйтәм бит, ягъни форум бу юнәлештә даими эш алып бара. Без язабыз, без чакырабыз, без тәкъдим итәбез. Ләкин э, күпчелек очракта, кызганычка каршы, шул отпискалар гына, кайвакыт бөтенләй дә җавап бирмиләр теге безнең мөрәҗәгатьләргә, андый очраклар да була. Э, дөресен әйткәндә, белмим дә, мөгаен монда ниндидер бер административ ресурс, административ бер ни кирәктер, чөнки ягъни э, министрлык ул э, кануннарны үти торган һәм кануннар үтәүне контроль итә торган оешмалар. Һәм үзләре үк безнең дәүләт телләре турында законны үтеп бетмиләр булып чыга. Әлбәттә, бу, ну, уйлап карасаң, нонсенс булган әйбер. Һәм инде журналистлар тарафыннан бу мәсьәләгә игътибар зуррак булсын иде. Мин мәгълүмат өсти аламдыр, Алсу, әлеге мәсьәләдә әле бәлки кемнәр өчендер кызык мәгълүмат булыр. 2007-2008 елларда Белем.ру компаниясе Татарстан хөкүмәте порталын Правтатар.ру тулысынча татар теленә тәрҗемә итеп чыккан иде. Бу юнәлештә нинди эш алып барылды, энтузиастлар түгел. Әлеге мәсьәләдә финанслар каралды һәм без Эшкә профессиональ тәрҗемәчеләрне, кандидат наукалар, филологлар, унга якын кеше, 16 министрлыкның сайтын һәм рәсми сайтны үзен тулысынча татар теленә күчереп, аның менюларын тәрҗемә итәргә кирәк, эчтәлекләрен, яңалыкларын күпмедер дәрәҗәдә бөтенесен дә. Эштәге кешеләрнең кайберләре анда фамилияләрне дөрес тәрҗемә итүләр, бик күп эшне эшләдек. Аннары 2009-да әле шулай алып бардык. Ул вакытларда якынча инде менә аерма 2, 277 түгел, 16 сайтның, министрлыкның вакыты һәм 40 35 ведомствоның татар телендә эшләп киткән иде. Без аны, мәсәлән, без ничек керәбез, күрәбез автомат рәвештә рус телендә мәгълүмат куела. Министрлыкта яисә ведомствода безгә шунда ук хәбәр килә. Э, шунда ук э, мәгълүматны э, бирәбез профессиональ тәрҗемәчеләргә һәм профессиональ тәрҗемәчеләр шунда тәрҗемәсен бирә, без аны эшкәртеп тиз генә урнаштырабыз. Ягъни бер-ике сәгать эчендә русча яңалык чыгуга аның татарчасы да дөнья күрә иде. Әмма дә ләкин эшне болай гына да түгел, монда ике юнәлеш бардыр. Берсе иң беренче чиратта эшләнелә торган Министрлыкларда менә Гөлназ әйтеп китте, укып бетереп чыгалар студентлар, эшсез йөриләр дип. Министрлыклар, ведомстволарда, пресс хезмәттә, матбугат хезмәтенә эшчеләрне алган чагында ике телне дә камил белгән һәм мәгълүматны ике телдә дә камил урнаштыра белгән кешеләрне, шул вакытта, мәсәлән, шул студентларны җәлеп итәргә буладыр бер юнәлештән. Һәм икенче чиратта Татар теле рус теленең тәрҗемәсе генә булырга тиеш түгел. Әгәр дә бүлекләр бар икән, материаллар, ул аермачык 100% русчасы, татарчасы бер булса, аны кеше кайсына укырга җайлы, ияләшкән шунысына кереп укыячак. Әмма рус телендә уникаль мәгълүмат булса, татар телендә уникаль мәгълүмат булса, татарча язылып, татарча. Минем хыялым, э, сайтлар татар телендә эшли һәм татар теленнән рус теленә тәрҗемә итәләр. Әмма бу, әлбәттә, була торган түгел, әмма дә ләкин баланс саклап, ике телдә ике төрле, төрле булсын ул мәгълүмат, төрле кешеләр язсын, аермачык тәрҗемәсе булмасын. Ул вакытта инде татар телендә версиянең уникальлеге булыр иде һәм кулланучылар кызыксынып, әлеге сайтларны күбрәк карарлар иде. Сорау бармы тагын? Әйе, Гөлназ. Рашатка сорау. Менә берничә ел дәвамында бер, бер татар яшьләре төркеме волонтер булып, энтузиаст булып, ВКонтакте сәхифәсен татарчага тәрҗемә итте, Яндекс, э, анда Фейсбукларны һәм башкаларны. Менә э, Википедия татарча алып барылды, хәзер ул эш тукталды. Ул нәрсә белән бәйле? Акча белән бәйледер инде, ресурс, кеше. Э, менә Татарстан хөкүмәте ел саен татар теле үстерүгә миллионлап, йөзләп, анда 300 миллионмы, ничә сумма акча бүлә. Ни өчен менә мондый эшләргә акча бирмиләр? Аны алыр өчен нинди киртәләр бар? Һәм алдагы планда торамы шушындый әйберләр? Монда бераз теге хаталы мәгълүматлар бар. Ул өчен татар Википедиясенең эше тукталмады, ул дәвам итә. Мин үзем аның 2010 нчы елларда бик актив шөгыльләнә идем. Биредә торган Айдар Шәйхин да бик актив эшли иде ул вакытларда. Кызганычка каршы, теге даими рәвештә бары тик энтузиазм булган эшне эшләп булмый. Шуңа күрә үзем инде 3-4 еллап бу эштән читләштем, ләкин шуңа карамастан, Википедия ул гомумән бары тик энтузиастлар, бары тик теге үзләре теләк белдергән кешеләр көче белән генә үсә. Татар телендә андый энтузиастлар әле һаман бар, Аллага шөкер, алар язалар, даими рәвештә ниндидер процесслар алып баралар. Менә ишетеп кенә алган идем, теге төгәл мәгълүматларны әйтә алмыйм, әлбәттә, хәзер Вики мәктәп юнәлешен Сәләт белән берлектә ачып җибәрделәр дип беләм. Ягъни эш анда дәвам итә. Әлбәттә ки, татар Википедиясендә язучылар әз, анысы факт. Татар телендә гомумән теге ниндидер өстәмә үзләреннән мәгълүмат кертүчеләр кызганычка каршы күп түгел. Ләкин эшләре дәвам итә, ул юнәлеш бара. Монда ВКонтакте, Фейсбукка килгәндә, мөгаен, Раил абыйга сорау дөресрәк булырдыр. Үзем дә бу эшләрдә катнаштым, ягъни алар күпмедер күләмдә башкарылды. ВКонтакте тулысынча үз вакытында тәрҗемә ителгән инде, Facebook өлешчә. Ләкин ул эшләр дә, мин белгәнчә, әлегә дәвам итә. Ә менә Яндекс кебек очраклар, ул ул оешмалар үзләре, үзләреннән теләк белдереп, теге үзләренең куллану, шул кулланучылар санын арттыру максатыннан үзләре тәрҗемә иткән очраклар, ягъни анда теге волонтерлар, интернет-энтузиастлар эше юк. Ул оешмаларның үзләренең энтузиазмы гына булып чыга. Яндекска без әйе, ул шул ук яшьләр форумының ерак вакытларда безнең интернет татар слэш акциясен оештыра идек без һәм инде төрле-төрле оешмаларга, сайтларга, шул ук Яндекс, шул исәптән без хатлар яза идек тәкъдимебез белән, әйдәгез татарча да сезнең эзләү системасын булдырыйк дип. Һәм аның шуның нәтиҗәсенең бер өлеше булгандыр дип өметләнәбез инде. Ә менә бу эшне министерство алып барырга тиеш түгел микән менә? Яндексларны, Гуглларны татарчага татарча версияләре чыксын өчен алар белән элемтәдә торып, тәкъдимнәр ясап һәм башкалар. Дәүләт ягыннан андый эш алып барыла, алар белән киңәшмәләр төрле төзелә, ләкин дәүләт бу Коммерция компанияләре бу коммерческий компанияләренә акча бүлеп бирә алмый мондый эшне алып барыр өчен. Бу эшне бары тик ниндидер активистлар белән берлектә оештыра ала. Шуның яклы эш аның дәүләтнеке. Ниндидер финансларны бүлеп, бары тик менә Яндексныкы күчерү өчен яки башка Гуглныкы булсын өчен күчерү анда дөрес түгел. Өстәп әйтсәм ярыймы, Гөлназ, тагын бу мәгълүматны чынлап та шактый күп беләбез. Менә ВКонтактеда инде аларның концепциясе шундый, Википедиянең концепциясе шундый, ул энтузиастлар көче белән булырга тиеш, анда коммерция булырга тиеш түгел. ВКонтактеның шундый ук, без аларның Питердагы кешеләре белән элемтә торып эшлибез, монда тоже коммерция керми. Әмма дә ләкин ВКонтакте хәзер поощрять итә башлады. Мәсәлән, 50 тәрҗемә ясый икән аена тәрҗемәче, ул аңа 50 тавыш бирә, аны инде бүләкләп бирергә, нитәргә тора мөмкин икән. 200 дән артык икән, термин тәрҗемә итә икән, ул вакытта 100 тавыш бирә. Әмма дә ләкин менә бу бүләкләү поощрение системаларын алар үзгәртергә җыеналар. ВКонтактеда бик күп үзгәрешләр булды. Фейсбукка килгән чагында, Фейсбукта да шундый концепция, шулай ук анда тәрҗемә итүче төркеме бар. Анда тәрҗемә бара турысынча инглиз теленнән татар теленә. Профессиональ тәрҗемәчеләр кирәк. Мин бу мәсьәлә белән инде берничә тапкыр чыккан идем, кешеләрне чакырып карадым. Бер-ике кеше керде. Менә якынча узган ел ахырында, декабрьларда 37 процент Фейсбукны тәрҗемә итеп бетерергә өлгергән идек. Әмма ләкин аннан соң сүрелде. Анда Фейсбукта бик күп материаллар, аның тоже, аның бит контенты бөтенесе яңартыла, менюлары, структурасы. Хәзерге вакытта Facebook 20 процент тәрҗемә ителгән татар теленә. Һәм Яндекска килгән чагында, бәлки минем дә өлешем бардыр, 2011 елның көзендә РИФ конференциясе булды Мәскәүдә. Без анда Яндекслар белән турыдан-туры элемтәгә кереп сөйләштек тәрҗемә буенча. Һәм инде 2012 елның июнь аенда, 30 июнендә дип хәтердә, ул татар телендә эшләп китте. Шулай ук менә татар телен үстерим дигән чагында глобаль проектларның җитәкчеләре әлеге компанияләр белән дәүләт дәрәҗәсендә дә кайбер очракта элемтәгә керергә кирәктер. Мәсәлән, Microsoft белән үз вакытында бик яхшы килешү булган иде. Ул вакытта мәктәпләр тәэмин ителде, татарча раскладкалар һәм башка бик күп эшләр эшләнелде. Шуның шикелле, мөгаен, мондый эшләр барыладыр, без генә белеп бетермибездер. Аны күбрәк яктыртырга кирәк дип саныйм. Менә бу эшләрне башкаруда гади шәхесләр дә эш башкара алалар. Ничек итеп? Мәсәлән, сез кулланасыз Google браузеры, Яндекс браузеры, анда тагын башка Opera, башка браузерлар кулланасыз ди. Браузерның көйләүләрендә мөмкин куярга синең нинди тел дигән чагында, анда автомат рәвештә Россиядә ру дип куела. Әгәр дә сез ТТ дип куясыз икән, татар дип, ул вакытта шушы браузерларда алар бөтен статистиканы җыеп баралар. Кем ничек куллана. Әгәр дә без куймыйбыз икән, тора икән ру дип, мәсәлән, миллион рус һәм ун кеше татарча куллана ди. Google-ның кызыксынуы булырмы татар теленә тәрҗемә итәргә? Әлбәттә, юк. Әмма дә ләкин менә шушы гражданлык позициясен исәпкә алып һәм башканы исәпкә алып, менә без татарлар үзебезнең куллана торган браузерларда менә шунда гына башлыйк, мәсәлән, татарча дип көйләүләрдә куябыз икән, Google нәрсә күрәчәк? Аһа, меңләгән, йөз меңләгән татар кешесе бар. Димәк, без аңа да ориентлашырга тиешбез дип. Мәсәлән, дәүләт хат яза, әйдәгез хезмәттәшлек итик, тәрҗемә итик дип, Google карый, аһа, ун кеше безне татарча куйган. Алар отказ бирәләр. Мәсәлән, керәләр, мәсәлән, 100 мең кеше татарча карыйлар, татарча кулланалар. Димәк, безнең аудитория зур, ихтыяҗ бар. Әйдәгез, хезмәттәшлек итәбез, дип җавап бирәләр ул вакытта. Шуңа күрә мин инде тәкъдим итәр идем, интернет челтәрендә менә гражданлык позициясе булган һәрбер кулланучы, татар кулланучысы, үзегезнең браузерыгызда көйләүләрдә иренмәгез, кереп, анда татарча дигәнне иң өскә күтәреп, иң төп телем минем татарча дип куясыз икән, ул вакытта Google да татар телендә эшләп китәчәк, Яндекс болай да эшли инде. Әмма ләкин анда да хаталар күрәбез, аның тәрҗемәләрендә, Операда һәм башка Firefox-та алар бөтенесе тәрҗемәне эшләрләр, исәпкә алырлар иде һәм татар теленә игътибар дөнья дәрәҗәдә зураер иде. Шуңа күрә мин инде гомумән бөтен кулланучыларны, бөтен безне тыңлаучы, укучы һәрбер кешене менә шундый эшне башкаруда һәм интернет челтәрендә инде әлбәттә татар телендә эзләүгә чакырам. Алсу, бер генә өстәмә. Акча дигәндә мин ул ширкәтләргә акча түләргә дип күз алдымда тотмыйм. Волонтерларга акча түләргә. Менә тәрҗемә иткән волонтерларга акча бит бар. Татарстан акча бүлеп бирә татар телен үстерүгә. Әйтеп китимме, Дөрес әйтмеш, әйткәндә, я, дөрес әйттегез. Безнең Татарстанда телләрне саклау дәүләт программасы эшләп килә. Аларның күп кенә чаралар, бөтен чаралар, дөрес әйткәндә, менә шул ике теллекне саклауга юнәлтелгән. Мәгариф министрлыгы белән берлектә һәм Татмедиа белән берлектә безнең берничә ел инде эшләп килә конкурс Тере тел, теле милләт дигәне. Анда Иң яхшы интернет проектларны арып, аларга грантлар бүлү каралган. Монда бүген әйтеп кителгән берничә проектның Без нокта татар мәсәлән һәм башка мәсәлән Җиһан шулай ук бу конкурста катнаштылар. Аларга грант шулай ук бүлеп бирелә. Ягъни дәүләт ягыннан бу проектларга булышу дигән якта бар. Төрле зур компанияләр белән эшләгән вакытта, Яндекс, мәсәлән, Google-ныкы белән дәүләтнең төп эше менә шул элемтәне ясау. Аларның җитәкчелегенә барып җитеп, менә мәсәлән, Рөстәм Нургалиевичның күп кенә оешмалар белән җитәкчелеге белән бер оеш очрашулар уздыра төрле форумнарда. Һәм шул очрашулардан соң төрле килешүләр барлыкка языла. Шул килешүләр кысаларында менә шундый эш алып барылырга тиеш, әлбәттә. Ул алып барыла, ләкин шундый әле момент кирәк, целесообразность дигән. Кайбер проектларны төрле коммерция компанияләренең мөмкинлекләре бар, алар, әлбәттә, кулланылышта табылырга мөмкин, ләкин аларның целесообразность дигәндәй табып табып булмаска мөмкин. Шуңа күрә менә шул целесообразность дигән юлын, әгәр ул кирәк икән, ул вакытта аны дәүләт ясарга әлбәттә булыша, әлбәттә акчасы да була аның, грантлар да бүленеп бирелә. Кирәк икән, дәүләт программаларына, кысаларына кертергә була андый эшләрне, ләкин менә андый ихтыяҗлык юк икән, мәсәлән, халыкта, Әлбәттә, дәүләт инде аңа акча бүлеп бирми беренче чиратта. Монда күбрәк, Раил әйтмешли, гражданлык позиция кирәк, активлык кирәк. Әгәр кеше кирәк икән әйтә, безгә кирәк андый әйбер дип, ул вакытта, әлбәттә, аңа игътибар булачак, акча да булачак, эшләнәчәк ул. Әгәр кешенең андый ихтыяҗлыгы юк икән, ул вакытта, әлбәттә, дәүләтнең башка якка финанслар юнәлттерү проблемалары күп, шуңа күрә алар башка юнәлештә китә инде. Рәхмәт. Йолдыз апа, сезнең сорау бар иде, соңгы сорау булсын. Сорау бик пессимист иде, әйме? Чөнки татар теле үзе дә кухня теле булып калганда, менә бу ихтыяҗ э, интернеттагы шул татарча белер-белмәс яшьләрне сайтлар ачу ул кирәк микән? Гомумән, э, шушындый нәрсә уйлап утырам мин. Чөнки барыбер Йолдыз апа, беренче шунда әйтәсе килә, сез үзенең үзегезнең сүзен әйткән чагында татар теле кухня теле дигәнне беркайда да язмагыз зинһар. Чөнки без ничек әйтәбез, җиткезәбез, шулай булачак. Юк, алай язмаган очракта да без аның шулай икәнен теге көннән-көн күбрәк сизәбез һәм эчебез пошканга әйтәбез. Кичә генә язучылар, мәсәлән, бөтенебез сөйләшеп утырып шушындый Күрәбез бит, беләбез, мәктәпләргә йөрибез име. Никадәр генә күз йомарга тырышсак та, башны комга тыгарга тырышсак та, ул бит инде алай гына булмый. Менә карагыз, мин сезгә детален әйтеп китәм, мәгариф системасында инде күп юнәлештә эшләгән кеше буларак, мәгариф системасында укучылар белән бу юнәлештә эшләү бик кирәк. Менә Рашатның мисалы, аны Җиһан татар һәм башка проектларны ясаган укучылары Кая керделәр инде укырга? Алар Иннополисларда һәм башкаларда. Ягъни бу юнәлештә алар алар медик та булып китмәгәннәр, алар җыештыручы булып та, яисә башка кешегә дә китмәгәннәр, алар IT-технология өлкәсенә киттеләр. Шулаймы? Алар татар телле белгечләр, безнең, димәк, татар профессионаллары үсеп чыгачак дигән сүз. Әмма ләкин без эшне башлыйбыз ди. Алар нишлиләр? Алар заказ буенча эшлиләр яисә нинди булса компаниядә эшлиләр. Компаниядә эшләгәндә нинди эш кушыла? Берәр рус телендә яисә инглиз телендә башка коммерцияле проектлар ясауга китә. Әмма дә ләкин безнең булса ихтыяҗ кушалар икән аларга татарча проект яса дип, ул менә дигән рәхәтләнеп татарча проект ясардай кешебез булачак. Мондый кешеләрне мәктәптән үстерергә кирәк. Әмма дә ләкин мондый потребностьлар юк хәзерге вакытта. Дәүләт дәрәҗәсендә татарча язса, сайт ясагыз дигән әле өстән нәрсә юк. Әйдәгез күчик коммерция темасына. Шулаймы? Э, коммерция темасына кергән чагында да безнең иң беренче чиратта шул ук э, шушы компанияләрнең җитәкчеләренең гражданлык позицияләре тора. Мәскәүдә, э, Мәскәү янында Дмитров, Дмитров сөт заводы бар. Аның сайты татар телендә эшли. Безнең Татарстан сөте Татмилк нокта ру бар. Ул татар телендә эшлиме? Юк. Менә шуңа күрә менә моны чагыштырган чагында да иң беренче чиратта дәүләт дәрәҗәсендә дә һәм коммерцияле компанияләрендә аларның да мөмкинлекләре бар. Аларның татар интернетына кайберләре арасында безнең бит элек сөйлибез. 19 гасырларда безнең шундый шәхесләребез булган. Алар Мәчетләр салдырган, мәдрәсәләр, укырга ярдәм иткәннәр, китаплар һәм башкалар. Шуңа күрә безгә нәкъ шундый шәхесләр арасында шушы коммерцияле компанияләрнең кешеләре белән дә эшләп, аларны да шушы эшләргә җәлеп итәргә кирәк. Дәүләтне дә, коммерцияне дә һәм башкаларны да. Һәм нәкъ менә шушы безнең бүгенге укучыларыбыз, ул киләчәк безнең татар интернетына тоткасы. Аларны үстерергә кирәк. Мин болай әйтер идем, гомумән, без үзебез менә татар телен нинди тел иттереп атыйбыз, аны ничек күз алдына китерәбез, ул шундый булачак та. Татар теленең потенциалы, Аллага шөкер, гаять зур. Татар теле ул бизнес теле дә, ул сәясәт теле дә, ул фән теле дә булырлык тел. Дөньякүләм әсәрләр яңгыраган тел дә булырга мөмкин. Ләкин әгәр дә без менә шулай теге татар теленең дәрәҗәсе шундый гына дип ризалашып утырсак, хәрәкәт итмәсәк, ничектер теге кул селтәсәк, әлбәттә, кызганычка каршы шундый дәрәҗә булачак. Әгәр дә инде без бераз теге идеалист булып, бераз э, теге пессимистик фикерләрне читкәрәк куеп, мөмкин кадәр хәрәкәт итсәк, ниндидер негатив тенденцияләргә, ниндидер теге негатив әйберләргә күз салмыйча, үзебезнең эшебезне эшләшсәк һәм башкаларны да моңа өндәсәк, Алла бирса, бу юнәлештә безнең бары тик үсеш булачак. Мин сезне менә безнең гыйнвар аенда узачак ярминкәгә чакырам. Сез анда рус балаларының да, рус теле балаларын да бик рәхәтләнеп татар телендә мондый заманча проектларын күрсәгез, сез болай фикерләмәячәксез дип уйлыйм. Мөмкин булса, мин дә бер сүз өстәп китәр идем. Э, мин инде моны әйтергә телим, интернетта эшләүче буларак түгел, ә Казан федераль университетында религия ведение кафедрасында диннәрне өйрәнү кафедрасында белем алучы студент буларак, э, безнең шундый бер мисал бар, э, дөнья күләм дини хәрәкәтләрдә. Мин бу мисалны менә әйтә алам, бу алар мәгариф министрлыгына, безнең министрга караганда күпкә активрак эшлиләр дип. Бу безнең Яхва шаһитләре, аларның матбугаты, аларның китаплары татар теленә тәрҗемә ителгән. Аларның хәтта бар татар телендә шундый камил мультфильмнары. Безнең әле бер оешма да андый мультфильмнар эшли алмады. Ә болар үзләренең дини идеяларын таратыр өчен шулкадәр яхшы материал эшлиләр. Кызыклы материал. Ну, әлбәттә, аларны карарга кирәк түгел, бөтенләй аларның сайтында безнең илдә керү тыелган, ләкин алар үзләренең идеяләрен татар телендә тараталар. Чөнки татар телен таратып, үзләренә тарафдарлар җыю мөмкинлеген яхшы аңлыйлар. Һәм безнең алар инде татар теленең кухня теле булмавын бик яхшы беләләр. Чөнки алар шушы татар телен кулланып, үзләренә Татарстанда, хәтта Актаныш районында, мәсәлән, үзебез Актанышта да үзләрен тарафдарлар таптылар. Мәсәлән, безгә шундый бер Кызык үрнәк, сектаның үрнәге. Рәхмәт. Инде матбугат конференциябезне төгәллибез. Барыгызга да уңышлы эш көннәре. Бу проблеманы э, матбугатта яктыртырсыз дигән өметтә калабыз. Алсу, мөмкин булса, мин иң актив монда журналистка берәр бүләк бирәм дигән идем. Менә монда иң күп сорауны иң беренче Казан Ферс бирде, беренче буларак. Э, инде иң күп сорауны Гөлназ бирде. Мин менә шушы безнең октябрь аенда Камал театрында татар сайтлары, файдалы татар сайтлары э, ясаган Конкурсның финалы булачак, тантана булачак. Сезне барыгызны шул тантанага чакырам. Безнең белем җәүһәрләренең үзенең инде логотиплары булды, үзенең гимны булды. Һәм менә шушы гимнар булган дискын мин мөмкин булса Гөлназга бүләк итәр идем бизнес онлайнга. Рәхмәт. Рәхмәт. Уңышлар сезгә.